20 май көнне Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасында форумның пленар утырышы узды. Аның эшендә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан Республикасы Президенты Аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәров, Татарстан Республикасы буенча баш федераль инспектор Ринат Тимерҗанов, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров, Бөтенроссия мөселманнары Үзәк диния нәзарәте рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, Татарстан Республикасы Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Бөтенроссия мөфтиләр шурасы рәисенең беренче урынбасары, Мәскәү өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте рәисе Раушан хәзрәт Аббасов, Кырым өлкәсе һәм Севастополь шәһәре мөселманнары Диния нәзарәте рәисе Әмралла хәзрәт Аблаев һәм башка рәсми затлар катнашты. Залга җыелган милләттәшләребезне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Бисмиллахи рахмани рахим. Сәлам алейкум вә рахматуллах вә баракату. Хөрмәтле форумда катнашучылар, кадерле кунакларыбыз, сезне чын күңелдән үзебезнең Татарстанда Республика каласында сәламлибез һәм эшләребездә уңышлар телибез. Әлбәттә, безнең ел саен шушындый очрашулар гадәткә кереп китте. Изге Болгар җыены алдыннан без җыелабыз, үзебезне борчый торган мәсьәләләрне ачыктан-ачык сөйләшәбез. Һәм быелгы елда яңадан барыгызга да бик зур рәхмәт килүегез өчен. Һәм быелгы елыбыз ул Безнең тарихка кереп калачак. Иртәгә, Алла теләсә, без барыбыз да Болгар җирлегендә безнең Ислам академиясенә нигез салачакбыз. Ул көнне без күптән хыялланып көттек. Бу безнең теләкне безнең Россия Президенты Владимир Владимирович Путин хуплады. Һәм бу эшне безгә матур итеп эшләп чыгарга кирәк. Әлбәттә, быел бу Вакытлар бик уңай вакыт түгел. Сез күреп торасыз, безнең Россия илендә безнең бернинди ыгы-зыгы юк, диннәр һәм милләтләр арасында, менә дөнья күләмендә ыгы-зыгы бик зур. Шуңа күрә шушындый уку, дәрәҗәле уку йортын булдыру Россия күләмендә, Болгар җирлегендә, ул Татарстан өчен генә түгел, ул бөтен Россия өчен бик ихтимал. Һәм безгә икенче төрлерәк карарга кирәк безнең мәдрәсәләребезне, бүтән укан уку йортларын аларга ярдәм итәргә кирәк. Әлбәттә, менә сез һәммәгез дә безнең Диндәшләребезгә диннең турында сөйлисез, өйрәтәсез. Андый кешеләр киләчәктә дә булырга тиеш. Әгәр дә безнең тиешле күләмдә һәм яхшы укыту йортлары булмаса, безнең Гореф-гадәтләребезне, динебезне саклау бик авыр булачак. Шуңа күрә без республика күләмендә менә шушындый үзебезнең укыту, уку йортлары буенча программаларны яңадан караячакбыз һәм кыска гына арада шушы академия Булгарда эшләп китер дип ышанам. Һәммәгезгә дә уңышлар, шатланып сезне көтеп торабыз һәм бу килүегез уңышлы булсын. Сезгә барыгызга да исәнлек һәм бик зур рәхмәт телим. Рәхмәт сезгә. Аннары Рөстәм Миңнеханов дин әһелләренә Татарстан дәүләт бүләкләре тапшырды. Татарстан Республикасы Президенты карары нигезендә, Татарстан Республикасының фидакарь хезмәте өчен медале белән Татарстан Республикасы Әлки районы имам-мөхтәсибе Шәйхетдинов Исламетдин Сәлахетдин улы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә, рухи-әхлакый традицияләрне үстерүгә, татулыкны һәм конфессияләрара хезмәттәшлекне ныгытуга зур өлеш кертүләре өчен Россия Мөфтиләр Шурасы Үзәкләштерелгән мөселман дини оешмасы аппараты җитәкчесе урынбасары Абәнов Ринат Вәис улына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. Башкортстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы рәисе, мөфтинең беренче урынбасары Бибарсов Аюб Габбас улына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. гарәп теле укытучысы Хөсәенов Дамир Тәүфыйк улына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. Новосибирск шәһәре Җәмигъ мәчете имам-хатыйбы Шакирҗанов Сәлим Нәкыйп улына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. Пленар утырышта Татарстан Республикасы Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Россия мөселманнары Үзәк Диния нәзарәте рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, Мәскәү һәм Үзәк төбәге Чуашстан Республикасы мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов, Уфа шәһәренең Ихлас мәчете имам-хатыйбы Мөхәммәд хәзрәт Галләмов, Киров өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте рәисе мөфти Зөфәр хәзрәт Галиуллин, Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм башкалар чыгыш ясады. Хәзер шул чыгышларның кайбер мизгелләренә күз салыйк. Мөхтәрәм җәмәгать, без чын мәгънәсендә тарихи көннәрдә яшибез. 29 нчы апрельдә Казанда Болгар ислам академиясе киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Ә Алла бирсә, иртәгә Болгарда ислам академиясе нигезендә дуа кылырбыз, Олы эшне башлап тәкъбирләр әйтербез. Галимнәребез сүзләренә караганда, ислам дине Болгарга пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм чорында һиҗри буенча алтынчы елда ук килгән. Шунысы да мәгълүм, бу җирләрдә гыйлем йорты булган, Дарул Улум. 1080 нче елда аны Ягъкуб бин Ногман ачты. Заманында Болгарнын галимнәр иле буларак даны киң таралган. Академияне ачып, без янә шушы мәртәбәле дәрәҗәгә омтылабыз. Академия иң беренче чиратта татар дини мирасын саклауны, дини гыйлем дәрәҗәсен үстерүне күз алдында тотып оештырыла. Алдыбызда мөселман өммәтен исламнын хәнәфи, матуриди мәзһәбенә таянган традицион кыйммәтләре белән берләштерү, үстерү бурычы тора. Бу мәҗлесләр елдан-ел бүленеп-тетелеп беткән, читләрдән тыкшынулар аркасында тетелеп тетелә язган сафларыбызны тагын да берләштерүгә, якынайтуга сәбәп булып тора. Бер вакытларда, совет хөкеме вакытында, качып-посып шәкертләрне укытадыр идек. Зиратларда качып-посып гает намазлары укыладыр ие. Бер вакытларда хәтта сәхәргә торган вакытта тәрәзәләрне мендәрләр белән каплаган вакытларда үткән безнең әти-әниләребез вакытында. Бүген, әлхәмдүлилләһ, Шәһәрнең кыл уртасында, җөмһүриятебезнең баш каласында шушылай иттереп президентларыбыз белән дә бергәләшеп, дәүләтнең мәсьүл кешеләре белән җыелышып, дин эшләребезне дә, милләт эшләребезне дә сөйләшү, хәл итү юлларын карыйбыз. Нидән бу безнең өчен ашыгыч мәсьәлә? Күрәбез, дөнья ничек иттереп кайный. Икенче ягыннан караган чагыбызда, имамларыбыз, мәчетләребездә хезмәт итүче кешеләрнең 80-85 проценты 75-85 яшьтән узган. Шуның өчен кадр мәсьәләсе, имамлар мәсьәләсе иң олы бер вазыйфа булып тора. Күпме мәчетләребездә укытулар Коръәнгә, намазга булсын, шуларны ләктереп алып, саташкан фикерләр, экстремистларның фикерләрен тагып, кан түгүгә китүчеләр дә әз түгел. Адәм баласы дөньяга ике бурыч белән килә. Беренчесе, без иманлы булып туабыз, иманлы булып дөньядан үтәрлек итеп яшәргә тиеш. Икенчесе, һәр сәламәт кеше гаилә корырга һәм үзеннән соң үзенә караганда менә моның кадәр генә яхшырак булса да балалар калдырырга тиеш. Әгәр бүген без яшьләр начар диеп зарланабыз икән, монда яшьләрнең бер гаебе дә юк, димәк, без, әти-әниләр, әби-бабайлар, җәмгыять Аллаһы Тәгалә каршысында икенче бурычыбызны үтәмәгәнбез. Дөньяда бер генә проблема бар, Ул камил кеше тәрбияләү. Дөньяда бер генә профессия бар, ул әти-әни профессиясе. Әгәр кешелек җәмгыяте шушыны уңышлы үти алса, аның бөтен мәсьәләләре үзеннән-үзе чишелә. Менә шуңа күрә безнең менә бу яшьләргә тәрбия бирү мәсьәләсе дигән әңгәмәдә. 200 ләп кеше катнашты, 17 кеше чыгыш ясады. Бөтен кешеләр бик матур фикерләр әйттеләр. Бөтенесен җыйнап кына без караганда инде, менә шушы яшьләребез тәртипле булсын дисәк, иң беренче бала дөньяга килгәч, без аңа күркәм, матур, мәгънәле исем бирергә тиеш. Моны бөтенебез дә кайгыртырга тиеш, ЗАГСлар белән бергә матур иттереп эш алып барырга кирәк. Бу мәсьәләдә безнең Балтач районында хәйран уңай мисаллар бар, Аллага шөкер. Икенчесе, безнең әти-әниләрнең тапкан акчасы да хәләл булырга тиеш, ул акчага сатып алган ризык та хәләл булырга тиеш. Утырышны Россия Ислам институты ректоры, Бөтендөнья татар конгрессы бюро әгъзасы Рәфыйк Мөхәммәтша улы Мөхәммәтшин алып барды. Аннан Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров дин әһелләренә конгресс бүләкләрен тапшырды. Шулай киләчәктә дә бергә, милли оешмалар белән бергә эшләргә насыйп итсен. Менә кичәге, бүгенге чыгышлар барсы да шул хәтле әзерлекле, елдан-ел бу форумнарга килгән имамнарыбыз зур әзерлек белән белемнәренең артуын күрсәтәләр. Бу безнең гомумән шушы җыеннарның дәрәҗәсенең үсүе турында күрсәтә торган шатлыклы вакыйга. Киләчәктә дә шулай бергә булыйк, бердәм булыйк. Без көчле булырбыз бергә булсак. Рәхмәт. Соңыннан милли.